Бейік Ватан соғышы ветераны Мансур Зиннуров үшін быйылғы жеңу датасы айрыша қадірлі. Бейік жеңуінің 75 жылдығын өзге форматта қаршы алсақ та, оқушылар ветеранның үйіне ізін суытмайлар. 6 май күні Мүслим лицей оқушылары Мансур ағаны яқындашып келуші бейрам біле құтлап қайтты. Шушындай зор хұрмат білән мені құтларып келуге үшін барлық коллективқа, қызларға, егетлерге, өзіміздікілеріне барысына да қайнар сәлем, һәм тұрмышлары матур өтсін, қайғы хасыраттар келмесін, соғыш афәтлері оларға келмесін. Оқушыларның үз қолы белән ясалган бүләкләрен бик яратып кабул итте ветеран. Гомумән, гадилеге белән зыялы булган райондашыбыз бер кайчанда масаюны белмәде. Һәркем белән уртак тел табып, яратып аралаша, үзенең истәлекләре белән уртаклаша ул. Шуңадырмы, һәрберебез өчен кадерле ул. Бейік Ватан сугышы ветераны Зиннуров Мансур абыйга Мөслим лицейы шефлык итә. Ул безнең өчен горурлык. Без инде аның әле безнең арабызда бик озак еллар яшәвен теләп, сәламәтлеген теләп, аның белән бергә һәр вакыт янәшәдә атласак иде дигән теләктә калабыз. Безнең укучыларга, юнар армиячыларга хәрби патриотик тәрбия бирүдә Мансур абыйның өлеше бик зур. Без аның горурланабыз, ул безнең өчен гел этәргеч, безнең өчен үрнәк булып тора. Җиңү белән иткән бабаебызга бик зур рәхмәт. Сәламәтлек, озын гомерлек яшәсен, ул булгач бик рәхәт. Мансур Зиннуровның өендә ярдәм күрсәтүче социаль хезмәткәрләр ветеранның үз кызлары кебек. Алар да Мансур абый турында бары тик җылы сүзләрен генә әйттеләр. Мин инде 10 елга якын менә Мансур бабайга медицина хезмәте күрсәтәм. Аңа инде сәламәтлек бары тик. Әле киләчәк көннәрдә дә безгә шушлай үрнәк булып, кирәк булып яшәргә сынаңа. Ул безгә бик кадерле. Алла берсә, инде җиңү бәйрәмен Мекені өткермесек те, dünyanın sonuna günü tüngülerle, beyramlı günlerde bunlar barınız içinde bik zor rahmet. Мансур абыйга Ходай сәламәтлекне жәлләмәсен. Үзенең барлыгы белән сөендереп, арабызда бик озак еллар яшәргә насыйп булсын иде үзенә. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.